Allah'ın rahmeti bilen meşritinin tüzülüşü devam etti. Hem Allah'a şükür birgeleşip köp işlerini işledik. Lakin aldığımızda da işler köp. Bugün günde bizden elhamdülillah жылы birdik meşriti bizge. Şu жылны инде күп кеттек инде, анда документларны җыеп, разрешение алып инде водоканалдан, Ростехнадзор, bütün кагазларны җыеп, һәр монда һәр жылы бара инде. Автоматика эшләячәк инде, то есть автоматизированная система. Теге погода буенча инде полностью регулируется, шулай температура буенча. И монда комфортно инде булачак инде температура ичендә. Бар половое отопление, шундай изән жылыта торган, шул җибәрәчәк. Һәр пока монда батарейга җылы җибәрдек, андары инде теплый полга тоже җибәрәбез инде. Хәзер менә идәннәрне җәйсәк, вентиляцияны ясап бетерсәк, электричествоны кертсәк, электриканы һәм безнең инде теге чистовой отделкага керергә мөмкинлек була. Шуңа күрә әлхәмдүлилләh төзибез. Бик күп мөселманнар, мөселман булмаганнар да булыштылар, катнаштылар. Ләкин без әле дә ярдәмгә мохтаҗбыз. Һәм бүген көндә без мохтаҗ эшле мәчетне ташларга. Барыбыз да беләбез. Ничә ел элек намазлык дип җыя башлаган идек. 15 мең дип. Әлхәмдүлилләh, анда ел ярым вакыт эчендә шактый сумма 1,7 миллион акча җыелды, ләкин ул сумма әле җитми. Ул яртысы гына. Бүген көндә намазлык кыйбатрак буладыр. Шуңа күрә без инде 1 квадратный метр белән саныйбыз. Бүген көндә 1 квадратный метр ул 12800 гәчә. Һәр бер кеше катнаша ала. Без инде кирпичнең яртыбасын түләдек, әлтә яртыбасын түләргә кирәк. Ул кирпич кайтсын өчен вакытында завод акча тели. Завод акча көтә бездән. Шуңа күрә менә бездә Рамазан ае бара. Рамазан ае ул изгелекләр ае. Аллаһ та бу айда савапларны күп итеп бирә, бәрәкәтләрне бирә. Һәм без тагы бер кат җыелышып, Аллаһ Тәгаләгә таянып, Аллаһтан сорап, Аллаһ Тәгаләнең юлында гамәл кылып, Аллаһ Тәгаләнең бу җирдә мәчет төзесәк, сезгә җәннәттә йорт төзелер дигән хадискә ышанып, аңа таянып, үзебез, туганнарыбыз, дусларыбыз, күршеләребезгә шуны әйтик, шушы мәчетебезне төзеп битерик, һәм бөтен кеше бу мәчетне көтә. Ә көткәчтән без инде дуалар кылыйк, кешеләргә сөйлик, кешеләргә җиткерик, дуа белән ярдәм итик, матди ярдәм белән ярдәм итик мәчеткә. Һәм инде иншааллах Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бергә күмәкләшеп шушы мәчетне төзеп битербез һәм иншааллах бер көнне шушында тантаналы рәвештә мәчетне ачып, инде бу мәчеткә инде рәхәтләнеп йөри башларбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мохтаҗларга ярдәм итү ассоциациясе Ихлас Искренность үз эшен дәвам итә. Көненә 20 порция таратыла. Алар гарип булган, ялгыз, өлкән һәм мохтаҗ булган кешеләргә җиткерелә. Ул ризык аш, плов, ипи һәм төрле җимешләрдән тора. Көн сайын ашхана эшчеләре махсус ашамлык тартмаларына ризыкларны бүләләр. Бу ризык бара мохтаҗларга иншаллах. Ураза аенда бәрәкәт, менә һәр ризык үз урынын таба, әлхәмдүлилләh. Аллаһ Тәгалә һәр бер нәрсәне үзе урнаштырып, менә шулай итеп бәрәкәт булсын иншаллах. Волонтерлар ул әзер ризыкларны шәһәр буенча тараталар. Бу эш саваплы һәм кешеләр өчен кирәкле һәм файдалы дип саныйбыз. Чөнки беребез дә мин мохтаҗ хәлгә калмыйм дип әйтә алмый. Һәм һәр беребезгә шундый санаулар килә ала. Кеше моны аңлап, шактый катнаша, ярдәмчеләр күп, әлхәмдүлилләh. Аларга бик зур рәхмәт һәм Аллаһның ризалыгына ирешергә насыйп булсын.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahmet, mine ballarım sizge büyük ki balların rahmetleri olsun. Su boşlar tutasın, yıllar tırnışkına olsun. Elbet ki neysen tavuğuna gerekiz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Yemek pişirirler. Diktirek. Allah'ın rahmetleri yoktan. Bismillah. Allah'ın rahmetleri. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Aleykümselam. Allah rahmeti bereketi bulsun size. Elhamdülillah Allah bir şey kimge bilse bire bilmeyen bilmeyi elhamdülillah. Sağ selamet bulağız şu uraza oylarında biz şu ılı kişilerini hürmet etip aşarga alıp gelesiz. Rahmet sizge barış içinde hacıga vargan sevaplarına nasip etsin bir Allah'ım. Amin sizlerge. Amin. Ramadan, Ramadan, Ramadan. Ramadan, Ramadan. Ramadan. Bizning period ishlarini davom etdi. Miskin kishilarni qabul ham ularga yordam etamiz. Turmushim meni periodga kelgach o'zgarildi. Alhamdulillah, Allohga shukr. Marat bilan tanishdik. Marat meni periodga olib keldi. Periodga kelgach, abim öğretgan endi yoshligimda bilatirgan namozga bora boshladik. Alhamdulillah. Потихоньку onları meşte azrak işledim de istegeni dörning bulup mındaşka ornaşıp aldım. Şunun bilen işler elhamdülillah Allah'a şükür bara. Yoğaltkan dokumentlarını yasadım. Pasporttaki снилс inenen bütün dokumentlar yasaldı indi. O mene emmet buldu, men tırıştım da men işe çıkıp gittim mından ayakka basıp. Mene bölme berdiler işten. Anda küçtüm, anda yaşayım men hazır. Elhamdülillah. İşliyim şu doğrunik bulup. قد تجلى فيها بالمخمل عجبا من طامع في الجنة فتح الباب ولما يدخل فرقي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا